Исем, фамилия, отчество, кайсы елда? Минме. Гайнуллина Фидалия Гарифуловна 1944 ел 1 мартта туганмын. Гарифулла хазрат белән ничек таныштыгыз? Кем белә? Гарифулла хазрат белән, Гарифулла Ишан белән ничек таныштыгыз, ничек? Ничек таныштык дип инде кияүгә чыктым малайына. Малай исем ничеге? Камил, Гарифулла улы Камил. Машалла. Кайсы елны инде? 65 елны. Машалла. И алар гаиләсендә тордыгыз инде. Аларның гаиләсендә 65 елдан инде шунда гомер буе яшәдем инде. Әлдә алар гаиләсе булып яшим инде мин. Шул калган төп җыртта тордык. Кайнана, кайната, иптәшем, 2 балам бергә яшәдек. Кемнәр туды сезнең малайыннан? Камил. Беренче 66 елда бер Ирмалай, икенче Исем ничек? Рамил. 67 елда тоже Ирмалай, ансы да Рамил. Шулай куштылар. 77 елда 3нче улым Равил. Машалла, 3 бала булды. 3 бала, 4 бала үстердек. Машалла. Гарифулла хазрат турында нинди ничә ел алар белән яшәдегез булды инде? Мин алар белән 23 ел бергә гомер иттек. Субханалла. Шул 65 елдан инде мин аларга ничә яшьтә булган идем мин, килдем. 22 яшь идем бит. 22 яшь булгач. Ничәнче елда син туган? Мин 44. 44. Шул. Кая Казанның яшәдегез башта? Казанның Лесорубный урамында яшәдек. Үзебез йорт белән. Шул хәзерге ярдәм мәчете урынында инде. Хәзерге ярдәм мәчете урынында шунда яшәдек без. Аннан соң яңа квартира бирделәрме? Аннары безне сүттеләр. Нидә? Менә бу малайга 78 елны инде 1 яши бу малайга күчкәндә. Яңа квартирага сөйкәгә күчтек. Аны барып карадык да әткәй белән, зур дип күчәбез дип әйтә. Аннары без бергә яшәгәч инде безгә аерым квартира бирделәр. Безгә 2 бүлмәне бирделәр. Аларга 1 бүлмәле квартира юк, өлгермәгән. Өлгерсә дә җил площадкада була диделәр. Кайнана миңа әйтте инде, әгәр дә син риза булсаң, без сезнең белән чыгарыйк диде. Мин инде бергә гомер иттек, чыгабыз бергә дидем, алай нитмәдем. Ризалыгымны бирдем, ризамы икән, бергә чыгабыз. Шулай итеп 3 бүлмәгә бергә чыктык. Ничә ел яшәдегез Чуйковда? Чуйковда. Шул Мин точно әйтә алмыйм хәзер. 6 еллар яшәгәнегезме? Күп яшәдек. Күбрәк. Бу Равил, ничә ел яшәдек? Болгар мәчете каршында инде, яме? Болгар мәчете каршында 3нче этаж, безнең балконында карап тора. Бик ни. Матур җирдә. 12нче дамия. Субханалла. Менә Равил белән инде мин белмим ничә елда. Бер 20 елда яшәгәнбездер. Бу истәлекләр нинди бу Гарифулла Ишан хакында? Ниндирәк кеше иде ул бергә яшәгәндә? Ул бик әйбәт кеше. Мине бик яратты, кызым дип кенә торадыр, кызым. Менә моны эшликме? Кызым тегене эшләсәк, менә нәрсә дип гел шулай әйтәдер инде. Кызым дип кенә торадыр, әйбәт. Дус яшәдек без, алай тавышланып итеп яшәмәдек. Булай үзара мөнәсәбәтләр ничек хатыны белән? Әйбәт, алар икесе дә инде. Разия абыстай белән. Минме? Алар Разия абыстай белән Алар бик тату яшәделәр инде, алар гомер буе. Икесе бер бүлмәдә укыйлар, намаз укыйлар, тәсбих тарталар, тәһлил әйтәләр. Кич белән сәгать 9-10 була. Әнкәй мәрхүм әйтәдер, укыйсаларым күп әле, укыйсаларым күп дип теге сабаклары күп яны. Шул нитеп гел жаткан җиреннән дә тәсбихын тартып итеп жатадыр. Алар тату яшәде, андай ни булмады. Гел бергә инде алар шәһәр эчендә кунакта җирделәр, килеп алып китәләр, машина белән китереп куялар. Дәрәҗәләре зур инде, икесенеке дә алар халык яратадыр. Дуслары, ниләре бик туганнары күп.
Мәчет бабайлары, аның жақын досы инде мене Зәки хәзрәтие. Зәки хәзрәт әткәнең 90 яшенә дә килеп, ул үткәреп китте бит инде 90 яшьлеген. Аннары Саматов Гапталха абый инде, аның балаларын ул Хәлилне бик яратадыр инде, әткәй Хәлил әйбәт дип нитеп. Аның дуслары күп инде. Шулай, алар бик тату яшәделәр, бергә киләләр, китәләр инде, бабайлар берсенә берсе итеп. Булай иендә шкерәйм, у кеше күп киләйм аңа. Күп киләдер ие, эшкерәдер ие. Тәҗрибә кыла дип әйтәләр инде, шул карыйдыр инде, күрәдер ие, күрәсең инде. Мин яшь булган бит инде ул вакытта аңлашып бетермәгәнмен миңа. Теге өйдә мин йөрим, эшлим, туза-суза, лавка керә. Аны кирәк әйбер дип, нәрсә дип хәтергә дә килмәгән ул безгә яшь вакытта. Алар шул соңгы 20 ел сез белән яшәгәндә күбрәк гыйбадәт белән мәшгуль иде, яме шул. Алар гомер буена гыйбадәт белән мәшгуль булмый да, әнкәй инде алар бер кайда эшләгән түгел бит инде. Монда дип әйтим инде, Казанда мин үткән тормышларын белмим бит инде. Алай, сез бөтен хуҗалык эшләрен үзегез алып бардыгыз инде. Үзем алып бардым инде, магазиннарга кайда инде алты. Нитеп. Шул. Субханалла. Берәр кызыклы хатирә, истәлек Гарифулла хәзрәт белән бәйле. Кызыклы хатирәләр дип инде алай бик кызыклы хатирәләр булмагандыр дип беләм. Ни вакытта инде бөтен эшне бергә эшләйдер икән, алар бит инде олы кешеләргә без хөрмәт белән генә караган да андый теге ярамаган сүзләр сөйләшеп, көлешеп нитеп утырмаган. Яшь вакытта бит инде барбер. Хәзерге шикелле түгел бит, хәзер без анда иптәшем белән рәсемдә утырмаган иде, ялган, олы кешеләр җанында. Куянды нәрсә, кызыклы хәлләр сөйләшеп. Шулай. Нәрсә ярата иде Гарифулла хәзрәт? Ул яратмыйм дигән әйберсе булмады. Ул балык яратадыр безнең әйткән тоже. Әнкәй безнең балыклар ниләргә бер дә исе китмидер аның ише әйбергә. Ул үзенчә икенче төрлерәк инде. Ханзаби Мәскәүдән безнең бик ни булды инде. Шәкерт абый дип үлеп торадыр ем. Баручы туганнар ниләр булса инде, обязательно яхшы балыклар, капчуны теге ниләр, сөмгалар гел җибәреп торадыр инде, ниләр яхшы әйберләр инде. Шәкерт абыйларга күчтән эштеп. Субханалла. Ханзаби шул. Ханзаби бит инде ул энесенең малае, двоюродный племянниге. Гарифулла хәзрәт йокысы ничек иде аның? Йокысында ул идәнгә утырган килеш, намаз алышында йоклап утырадыр ие. Төнне буе шул. Аның караватка жатып йоклаганын белмим дә мин. Ул менә көндез ятадыр инде шул, яткач йоклап талгандыр нәрсә дә. Без бит инде көндез эштәп, уйнатып, кем карап күреп торабыз аларны. Шулай. Зикрләр ничек әйтә иде ул? Утырган килешме ничек? Зикрләр ничек әйтә иде? Ой, белмим әйтәм, Рәшит. Гыйбадәт намазлыкта утырып мин укый иде күбрәк. Коръән укыгандармы? Зикрләрен теге зикр. Зикрләрен әйткәне, ничек әйткәне белмим инде, әнкәй теге бик аяклар иткәч инде. Ул күбрәк жаткан җиреннән дә, утырган җиреннән караватында шулай итәдер ие. Әйткәне ул хәлле әйтә алмыйм, ничек. Намаз укышында әйткәндер, ул көне буе намаз укышында, төне буе намаз укышында утырадыр инде. Төнне әйткән инде алайса. Ул төнне инде, төне буе утырадыр ие. Көндез эштә инде халык белән. Кем әйткән? Әйе. Шүкердә. Көндез инде иде алар, икесе дә бит олы кешеләр. Картлыклары матур итте инде. Бик матур итте алар. Дәрәҗәле. Дәрәҗәле, хөрмәтле кешеләр булдылар. Кунактан кунакка гына җирләр менә аларны. Теге Иске Ибрай авылына бик алып китәләр, ел сайын анда барып кунак булып кайталар ни дигән. Буага баралар иде. Буага баралар, буага Зөлфия апаларга баралар, бик яратып теге интернациональ урамында тордылар, по-моему, алар. Малик бабайга да. Малик бабайларга. Анда барып кунак булып кайталар инде, алар Камил абыйларга баралар, буага баргач. Шулай. Субханалла. Булай ничек үлемнәре ничек булды инде соңгы сәгатьләре? Разия абыстайның, Гарифулла ишанның. Алар авыртып жатмадылар, әлхәмдүлилләh, шөкер. Әткәй дә шул мин аны авыртканын белмим, әйтәм, менә шул мәзәктә миңа шул чыгып инде.
Qaral 90 yaşka xatlı şunda eybetkine jirgenim. Elde yüzüge xatlı da jitelmemin de ortap gittim dey. Şundan 2 atnağın atırdı. 24 Mart'ta doğan günü 6 April'de o hat buldu. Süleşip jatkan keyi elhamdülillah şıpşıtsan ney. Enke indi toja kişten süleşip yetip jatı. Züberce tapalarda kelgen iyi buğay. Nitip enkey de şulay. O indi enkey ayakları avırtıp jirmedi ol. Nitip. Uramda çıkıyor. Uramga çıkıp jirmedi. Kuhnaga da çıkıp jirmedir iyi. Nitip indi onun bütün eybirini canına kırtıp nitip şulay oşatıp nitedir yeğinin demeyin. Ey subhanallah. Şunda canına kala denik uykanı ney. Bilmesinde indi bütün üstabı bütün eyber yadım bulsun indi. Ana kurşu evi bizim bir merhametli evi buldu. Her gün irtebile girip enkeye şeylerini sırtıp düşeriyim. Min ezirlep kaldıram indi. Ne aşarga nerseler itkeninde. O kirip çıkıp iyi şulay ite turgan iyi. Bu da şulay. Kaderli buldu. Bu da kadersiz jatmadı. Halden kirgençe koradım. Elhamdülillah şükür. Bek zor izgirişlegensin da. Allah rahmet Kuday eylesin. kabul etsin indi. Amin. Былай соңғы Гарифулла хазіретіне соңғы юлға жатқанда нешек болды, нешегірек кіші көбейме? Kişi kubiyi. Beni çatışını bir nersede o kadar nitip eğite almayayım indi. Ben onu Jugan'ın şu anda indi neler İbrahim avlunu kıtıgım. Mevlidler, neler kiyovları şular jırdı bitindi. İr kişiler nitkende. Cenazaсын кім оқыды? Halil diye bilemin onu şu kimlikin. Gaptıl Hagabi malayı. Zikir meclisine yaşı yılalarıydı mısın? Yaş tebinde yıl sayın olmasa da men bilgeni bir 3-4 mertebe bilemedim işte. Bulganın üzerinde bile turganda. Yusaropnida. Amanda hükümet iyinde bulmadı andılar. O vakitte indi babaylar da bilip bite başladı. Hükümet yurtunda layıtıp oturalmışsın bitinde. Deyip onlara da korkadır yok, ahıran çıkadır indi. Tege ikinci kızının Kevser apanın Enver'ini enkeytedir. Var Enver, kora. Kişinin jürmesin terezelerini kapkaçı cabıladır ya bizim bulayıtıp. Oğullarda bitinde kora karşı ağaç kapkaçı. Şunun bile cevap koyabilirsin de tereze kapkaçların. İşte bak kişi görmesin, neler itmesin deyip. O bitini yaşırın ne iyi, meclis. Şuna İsinde yok mu? Zak paraydı mı neleri, jiyinlarına? şaktı baradır ya. Zavuklarıydı mı böyle? Uzak. Tege tisligine tügülüğünde. Menecetler de jırlağanlar. Münecetler deyteler indi, nerse de şulay. Basıp da Basıp da oturup da itemedmeye şular o meclisi vaktinde idenge oturup başlaylar, şeyler. Şundan indi anlarısın basılarını jiyip alganbızdır da. Şundan kucaklaşıp şu niyeti eytirge tutnalar indi. Münecetler, nerseler onları kucaklaşıp Allahu hu deyip indi. Ekin iteler de onları kışkıra başlarında hu deyip itip şulay. Ne şuların hatırlayayım. senin isinde yok mu nenin Reşid Abustay'ın kilüve? Var. Var mı? Kilde dip sililer mına. Reşid Abustay'daymıştır kilgen babayı yanına indi. Kızı bilen. Kildi. Aha. O momente isinde yok mu? İsimde Reşid Abustay biliyorlar. Kızı bile kildiler. O ikinci namazları vakitinde. Karangı, şuşlay karangı bolgan vakitleri iyi ol. Olar ikisi de tege Taşkent'ta çekilgenliler. Min yaş kişi bitinde kiyimge göstürsel o. O Reşid Abustay kildi. Etkege tecrübe kıldırırgan. Mine şu kilgen kızı Taşkent jağına kevge çıkarga sıraylar yani. Üzbek, Tasarım inalarım bilmeyim. Babay anar çıksa hayırlı bulur mu iken? Kevge çıkarga nerse deyip eytesin deyip kildi. Etkey eytti çıksın. Onun rızıqışında hayırlı dedi. O anda çıkıp, pomamı 5-6 balası bitirip, olar bundan Nurlat rayonuna qaytmadılar mı iken? Deyip bilemin onu işite. Altı kildi, точно hatırlayayım onu. Kildi onları. Bir Fagil Abustay var ekçirekkine. O da kildi. Doktor şu Reşid Abustay kim iken o? Бұлай тура келейді сөздері ема шу айткені рас келейді ме? Ras kileydi. Балдан көрейі. İyi mene şu ayda beytti o kiyöge çıktı. Şunda bir
6 balası vardı deyip bileminen şulay deyip işittim kebek. Köyge Şulay- çıkıp şulay- Üzbekistan jagına işitkeniz var yemin şulay deyip etkeni. Шул ничектер минем кулагым шыма кирди ул Рәшидә абыстай килгән дигән. İyi. Шулай тәҗрибә сылап күп киләләр имен теге алдан киңәш бир дип. Алла Şimdi min bizgil üyde de bulmagan, var da bilip de bitirmin kileler iyi kile, soruyorlar iyi. Mene şulay kızlar kiyevge çıkkanda bilgen tanış kişilerinin indi kileler yeni deyip, şunlar kiyevge çıksam, nerse babay hayırlı bulur mu iken, neçik bulur iken deyip, nerse deyip, şunday sorular bile kilgeliler iyi. Әйдә бер яшьләргә бер үзеңдә дуа кылып куй әле безгә. Oy yok olmayayım, hazret. Раббана атина фатаба. Toktan, ana eytesiyim